Туган нигеземне кайтып күрегез. Революциядан соң әтисе Әхмәт белән бәхет эзләп читкә киткән һәм бер кайчанда туган йортын кайтып күрергә насыйп булмаган Мәхмүд ага сүзләре бу. Ничә еллардан соң Мәхмүд аганың балалары беренче тапкыр туганнары белән күреште. Кизләү авылы тарихында зур вакыйга булды ул. Бу минем өчен бик дурдыргыч вакыйга инде. Беренче менә туганнар килеп чыкты. Күп еллар буе аларында яшәгәннәр, без белмәгәнбез. Мәдинә шәһәрендә Гарәбстанда. Менә ахырдан инде табыштык. Шуны шалдык безнең өчен, шуны шалдык менә искиткеч инде бу. Бу бик сирәк була торган хәл. Бу аларның беренче тапкыр очрашып табын артында җыелулары. Искитмәле мөгъҗизалы гаилә тарих бу. Аның башы 1900 елларга барып тоташа. Кизләү авылында 7 балалы Мәхмүтовлар гаиләсе яши. Авыр еллар башлангач, уларның икесе Әхмәт белән Кәлимулла бәхет эзләп Урта Азия якларына чыгып китәләр. Төрекмәнстанның Кирки дигән шәһәрендә төпләнеп калалар. Бу вакытта Әхмәтнең бер улы һәм бер кызы була. Улы Мәхмүткә 6 яшь чагында гаилә башлыгы Гарәбстанга китәргә карар кыла. Ләкин ни сәбәпледер тормыш иптәше кызы белән Киркидә яшәп калалар. ثم عدنا هنا ووجدنا الحمد لله أحفاد أجدادنا مسلمون ويتمنوا عودتنا والحمد لله على كل حال. Мин бәхетле тошты күрәм, шул мәчетне. Мин беренче мәртәбә килдем монда бу җирләргә. Мин бик бәхетле тошты күрәм бу мәчетне. Мәчет ясаган минем бабаем. Но күбрәк тә мин шатлыгым сыймый итемә, тошты мин күрдем туганнарымы, и алар бик яхшы мине каршы алдылар. Кәңелләре белән и шусы шатлыгым күбрәк. И то, что мин күрәм шул мәчетне, и то, что бабаем тезгән бу мәчетне, бик шатлыклы бу хәл белән инде. Мустафа Мәхмүтнең улы. Мәхмүткә 19 яшь тулгач, Фатима исемле кызга өйләнә. Аларның 10 малайлары һәм 2 кызы туа. Ләкин Мәхмүткә бер кайчанда туган ягын кайтып күрү насыйп булмый. Үләр алдыннан ул балаларын җыеп, әгәр мөмкин булса, нигезебезне кайтып күрегез дип васыят әйтеп калдыра. Алар бит үзләренең илләренә кайттылар. Әтиләренең, нигезләренең шушында кизләү төбе бит алар. Мәчетләрдә мәдрәсә укытканнар, бик көчле имамнар булганнар. Шул хатта мөэминнәр, мөселманнар булганнар алар. Анда Гарәбстанга китеп тә даже улым, әгәр кайталсагыз, сез безгә изелгә кертәлсәле, анда заманалар шундый булган. Безнең илебезгә кирәлсәгез, кайтсагыз, нигезебезне табып, мәчетләрне күреп, каберләрне табып, бабаларның шушында халыгыздан килсә мәдрәсә салыгыз дип калдырган. Һәм менә уллары Мөхәммәд, Мустафа һәм Ибраһим әтиләренең васыятын үтәргә карар кылып туган якларына кайталар. Кизләүдә аларны каршыларга бар авыл җыела. Мөнибә апа күз яшьләрен тыя алмый. Аларның әтиләре бер туганнар. Заманында Мөнибә апаның әтисе Насибулла авылның мәчетен җимерүдән саклап кала. Ятыйым белә бер туганнар алар, мин аларны беренче мәртәбә күрәм. Моны Ходай насыйп итте хәзер алар белән күрешергә. Мен бу авылда хәзер бер үзем генә калдым. Бар да өйлеп беттеләр. Бер мин калдым. Насыйп булды бу туганнар, Алланың рәхмәте яусын, кайтып күрделәр. Бу мәчеттә аларның бабалары ишан булган, биредә намаз укыган, авылдашларын дин гыйлеменә өйрәткән. Заманында гөрләп утырган мәчет искергән инде. Шуңа да иш туган аны ремонтлап, мәдрәсә ясарга хыяланалар. مهما كلفت إن شاء الله نقدر عليها بإذن الله. أتكلم سموني بزني كذا شباب أتكلم سند من بيج غرولانام توشت من بابايا من دا إمام بو بشليان توشت شو وقتها أو وقتها إن دين ترتقان إن بزن باباي توشت من بيج шатлыгым итемә сыймый, то что мин монда туганнар арасында туганнарыбыз каршы алды, то что без монда туганнар арасында күрештек беренче мәртәбә күрештек туганнар белән. Мөхәммәд, Мустафа һәм Ибраһим бу көнне бабалары туганнары нигезен карап каберлекләргә бардылар. Бу җирләрне беренче генә тапкыр күрсәк тә бик сагынып килдек диялар. Хәзер аларның нигезләрендә клуб салынган. 3 туган авыл җирлеге башлыгыннан аның янында җир кишәрлеге сырылар. Исәпләре авылның имамы өчен йорт салу.
ولكن نتمنى أن نحاول أن قدر المستطاع أن نساعدها أهلنا وجماعتنا وأهل القرية قدر المستطاع. Biz kelgенче bu авылга бик сагындык, bu авылга бик теләсебез иде. Күргә бөтен туганнарыбызны, белешергә туганнарыбызны, танышырга туганнар белән. Качан килдек инде монда, күрештек бөтен туганнар белән, күрештек беренче мәртәбә, шатлыгыбыз итебезгә сыймый. Бу рәсемдә Әхмәт ага сурәтләнгән. Менә ул ничә еллардан соң очрашу, көтеп алган, төшләргә кереп өйдә үткән күрешү. Фотосурәттән генә күрсә дә, Әхмәт аганың рухы шаттыр. Ә аның моңсу күзләре үзе уйнап үскән яшел болынлы туган ягына төбәлгән.